Милет тормошында болған мұхим оқиғалар, милеттешлеріңізді, халқыңызды біршіған һәм қызықсындырған мәселелер, бұлардың барысы да татарлар тапшыруында. Исәнмісіз? Бүгін біздің программада. Шәхесләр сәхифәсендә тонылған музыкант Роза Әмирханова Халитова. Оптимальләштерү жилләре қағылса да білім ұшағын соқлап қол алдылар. Қолтай мәктәбе турында Фәнис Фәтхи. Язушы Газиз Хашапов үзеле туған ауылы һәм музейі ішшенлігі білен таныштырырбыз. 70 мәңден артық милеттәшіміз ешеген Эстерханнан Гүлия Садыкова. Топшыруыбызны һәр уақыт тағыша татар дүниесіндағы қойбір уақиғалардан башлыйбыз. 26 март күнні Камал театрының зур сәхнәсіндә Россияның һәм Татарстан Республикасының халық артисты Нәжибә Ихсанованың 80 яшлік юбилей кишәсі үтәшәк. Кеше программасында спектакльләрдән үзекләр һәм актрисаның ижадташ дусларынан құтлаулар. 2018 елның 28 майдан 3 июнге қадар Қазанда Нәуріз 5-ші халықара театрал білім беру форумы ұзашақ. Онда қатнашу үшін ғаризаны театрал коллективлар һәм шулай ук театрал хүнер иелері, актерлар, режиссерлар, сценографлар, хореографлар, менеджерлар, әдәби бүлек мөдирләре, журналистлар, театр тәнқичеләре һәм башқалар бере ала. Ғаризалар 15 апрельгә қадар Камал театры сайтының проектлар Нәуріз форум 2018 бүлігіндә қабул ителә. Топшыруыбызны шәхесләр сәхифәсе белән дәвам итәбез. Бүгенге героебыз танылған музыкант, домры остасы, Қазанда иң беренчеләрдән булып халык уен кораллары ансамблен ұйыштырып җибәрүче һәм күп еллар аның җитәкчесе булган Роза ханым Халитова Мирханова. Ғәжәйеп тыңғысыз, көч-күәте ташып торган ижади шәхес ул. Татар хатын-кызлары яшлектә бик гүзәл, һәм шулай ҡартая да беләләр. Төп сәбәбе геннардан ғына түгел, ормас, толмас, хәрәкәтчән булудадыр. Актив тормош алып барушы, спорт сөйүче Роза ханым белән без дә урамда очраштық. Көндә саф һава сулап керү, салкын су белән ҡыйыну аның тормош рәүеше. 5 кругов я прохожу. Пока не выполню 5 кругов, я не ухожу. Агар да барк шы шуны мыля шы гырнанса, шунды айбат болыр и сәннік кәғы. Роза Фатих қызы Әмирханова Халитова – Көньяқ Урал қызы. 1940 елның 12 октябрендә Шиләбел кәсінің Новая Андреевка ауылында туған. 7 сыныфтан алып, түрлі ойын құраларында ойнай башлай. Біздің семьяда 7 бала, мен 7-ші. Хорға йөрдім, бүтін кружокларға йөрдім. Опера қоядырық Евгений Онегин, аны Челябинскіға барып көрсәтәдірік. Мәктептен соң Магнитогорск шәһәрендәге музыкаль училищеда оқый. Оннан соң 5 ел Мәскәүнің Гнесинах есімендәге академияда білім ала. Қазанға келгенше өзінің дирижерлік сәләтін әлі ол Магнитогорск һәм Мәскәүдә шарлай. Татарстан Республикасында беренчеләрдән булып халык уен кораллары ансамблен ыйыштырып җибәрә һәм 25 ел дәвамында аның җитәкчесе була. Гомумән, Роза ханым думбрага мәхәббәт һәм кызыксыну яткан шәхес. Казанда думбра буенча беренче мөгаллим. Бик яратадыр имешемне. Контакт ученыклар белән бик әйбәт булды. Самое главное, шул балаларны яратырга кирәк. Самый кыен булды шул инструментларны алып килергә Мәскәүдән. Гусли, бөтен струнный инструментлар, струны. Самый главный репертуар. Репертуар ул бик ауыр. Безгә композиторлар язмыйдыри. Бик ауыр эш. Мин аны сравнить итерим литейкада эшли торган эш. По силе отдачи энергии шундый ауырлық физически, бик ауыр. Ана шул детальларны сверлить иткән, искә төште. Сагындырамы бере оркестр белән төште? Бик сагындыра. Басасым килә оркестрга.
Бүгінгі қадар оқыту үшінде стажы тезден 60 жылға толашақ. Аппаратымыз 7 предмет. Башлана инструмент, оркестр, дирижирование, инструментовка, чтение партитур, педпрактика, домра. Нашла. Балалайка на аппаратыры. Шушы көннәрдә исә тагын бер яңа һөнәр үзләштерә. Мин алдым үземә бик авыр эш итаки турында язырга. Вот, итаки турында. Он шундый талантливый, аның шул хаттын ученыклары. Ул хатты инструментлар эшләде. Ничек ул эшләр калсын? Менә бик авыр эше, арам, но бар-бар алдым шундый авыр. Ни? Задание узыма, иранырга, тапшырырга. Не анын ученыклары. Виталар бүтін союзға и зарубеш мына инструментлары китті. Роза ханым узы да китап язарлық шахыз. Мен пенсияға шықмадым. Мен көрем анын керегі де йоқ. Нушларга керек, кіші хал болғанда шлерге керек. Музыкасыз мен тұра алмайым. Мен бір үзім болсам да, гүл музыка біле. Гүл самый яратқан иптәшім музыка енді. Тағын мына бір дүния болса менім, мен тағын шул жыл специалистқа кетерем. Вот. Бек яратам. Роза ханым турында сәғәтләр буе сөйләргә була. Огромный пласт татарской музыки связан именно с ней. Мы с ней очень часто, в общем-то, выступаем. Везде мы просто ее встречают как родного человека. То есть не просто как уважаемого деятеля музыки, да, а просто действительно как близкого человека, который такими вот тесными узами связан со многими композиторами. Можно диссертацию писать на эту тему о жизненном творческом пути Розы Фатыховны. Это вообще такая благодатная тема. Ижат белән ташып, тулып торган гомер. 8-нче дистәсен ваклаучы Роза ханым белән аралашу күңелдә тирән сыклану хисләре калдырды. Ләйсән Вафина, Татарлар, Казан. Башкортстанда да соңгы елларда күп кенә мәктәпләргә оптимальләштерү җиле кагылды. Урта мәктәпләрнең байтагы тулы булмаган һәм башлангыч итеп калдырыла, яисә башка мәктәпләр белән кушыла. Ә менә Кушнаренко районындагы Калтай исемле татар авылында мәктәпне саклап кала алдылар. Белем ушагын ябу куркынычы янаганда авыл халкы бердәм булып яклап чыкты. Биредәге крестьян-фермер хуҗалыгы җитәкчесе Дамир Гыйлманов та мәктәпне үз ярдәменнән ташламый. 6 ел элек 100 еллык тарихын бәйрәм иткән мәктәптә татар теле һәм әдәбиятын укытуга да зур игътибар бирелә. Әдәби конкурслар да еш оештырыла. Чираттагы шигырь сөйләүчеләр бәйгесе теле барның иле бар исеме астында үтте. Толырак безнең хәбәрчеләр видео язмасында. Алда безнең мини Калтай урта мәктәбе үзенең бай тарихына бүген дә тап төшерми. Элекке данын саклап, һәм аны бүгенге казанышлары белән ныгытып эшли алдынгы коллектив. Мәктәп бинасын бик матур итеп төзекләндерү, яңа техник җайланмалар алу эшкә дәртне тагын да арттыра. Мәктәпнең бер өлешен балалар бакчасы бүлмәләре дә били. Бүтән булган мероприятияларда бергә катнашып, туган телне яратып, Туган тел үзебезнең татар теле, безнең татар теле дәресләре, чаралар күбете. Чараларда бердегәләшеп укучылар, ата-аналар, укытучылар бик матур иттереп үткәрәбез. Калтай саф татар авылы биредә милли рухны саклап, кадерләп яши милләттәшләребез. Мәктәпнең белем бирү юнәлешендә дә чагылыш таба бу. Татар теле һәм әдәбиятын укытуга аерым игътибар. Быел инде безнең әдәбият һәм татар теленә 5 сәгатьтән дә кем булмасын дигән теләк белән дигән ата-аналар теләге шундый булды инде. Шул 5 сәгать эчендә без 2 сәгать татар теле һәм 3 сәгать әдәбият дәресләрен укытып
дәреслерге әзірләніп келіп балалар матур иттіріп башлап жібердік оқу елін. Дәрістен тұш көп кіне біздің шораларымыз өтіп тұра. Міне қауырый кәлем, шынды біздің шора бар енді, онда актив қатнашалар, өзлерінің шығырларын, түрлі хикеялерін езіп жібереләр, хәм матур итіп орыннар олалар енді, призлы орыннар олалар. Бізнің якының мағайлары әйті түгіл мақтанып, тәпі еру башлау білен шаба отқа отланып. Түплі білім беруден тұш мектепте балаларының сәләтлерін үстіруге де иқтибар зор. Сәңғәт түгерекләр ішілі, әдәби ижатқа тартылушыларға да файдалы кеңешлер білен ердәм етелер. Әлі ұйыстырылған тілі барның илі бар конкурсы да милли рух білен суғарыла. Түрлі сыйныфларда оқушы балалар сәңғәтлі тіп шиғыр сөйлеуде ярыша. Әгер тағын кессәләр, сау деп хәбәр берсәләр, вулканларға керер едім, шунда бірыл десәләр. Конкурс барышында оқушы балалар матур жырларда башқара. Олар туған тілімізге һәм туған яққа бағышланған. Малай һәм қызларының дәртлі биюләре де алқышларға күмілі. Жюри ағзалары исә бәйгеде қатнашушыларға хақ бәйені беруге тырыша. Мұндай шаралардың әһәмиәте бик тә зур, чөнки Мәскәү тарафыннан туған тілләр бізді бітіру, сәясәт алып барған вақытта менә шундай шаралар үткәрү әлбәттә ул инде безнең өчен куаныч, бик тә кирәкле нәрсә. Һәм менә бу мәктәптә бүген 35 бала чыгыш ясады. Бик матур әзерләнгәннәр, шул хәтле телләре саф, телләре чиста, интонациялары урынында. Шуннан теге артистизм дигән нәрсә, теге сәнгатьле уку, теге балалар аңлап сөйлиләр, нәрсә сөйләгән, теге механическаны ятлап түгел, менә шунсы нык күзгә бәрелде. Бәйге тәмам, беренче эш урын алучыларга да, төрле номинацияларда җиңүчеләргә дә бүләкләр тапшырыла. Аларны бөтен дөнья татар конгрессы әзерләгән. Мин үзем татар телен, татар әдәбият дәресләрен бик тә яратам. Татар әдәбиятыннан мин Габдулла Тукай, Шәүкәт Галиев, Роберт Миңнуллин, Нәҗибә Әминова шагирләренең шигырларын укыйм, ятлыйм. Укучыларга шушы татар телен атмаска, татар теле күбрәк дәресләр булсын, атнасына бер генә булмасын, күбрәк булсын. Биредәге Колтай агро крестьян фермер хуҗалыгы җитәкчесе Дамир Гыйлманов мәктәпкә һәр шак ярдәм кулын суза. Әлеге бәйгене оештыруга да үз өлешен керткән ул. Без инде менә бергәләп мәктәп коллективы белән менә мәктәп директоры Зәбир абый бит инде озак еллар мәктәптә эшләде. Без үзебезнең хуҗалык тарафыннан мин инде үзем родительләр комитеты рәисе буларак инде тоже хуҗалык җитәкчесе рәисе буларак та ярдәм итеп бергәләп мәктәп 11 еллык мәктәпне салып, саклап калуга ирешә алдык инде без. Бәйгене оештыручылар да бу көнне бүләксез калмады. Аларга Башкортстан татар конгрессының рәхмәт хатлары тапшырыла. Ә матур бәйрәм халкыбыз гимны туган тел җырын башкару белән тәмамлана. Фәнис Фәтхи, татарлар, Башкортстан, Кушнаренко районы. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Язучы Газиз Хашапов үзеле туған ауылы һәм музейе эшчәнлеге белән таныштырырбыз. 70 меңнән артык милләттәшебез яшәгән Әстерханнан Гөлия Садыйкова. Аксубайның тарихын күз алларга телисең икән, аның горурланырлык ул кызларын искә алуда җитә. Хәсән Туфан, Нәҗип Думави, Гали Әскәр Гафуров, Әнвәр Хәйри, Роза Туфитулова, Нәбирә Гыймадзинова. Дөресен генә әйткәндә, бу исемлекне бик озак дәвам итәргә була. Ак төбәкнең горурланырлык шәхесләре бихисап. Бүген исә без сезне Аксубай районының Яңаузи авылында туып үскән шагыйр, язучы Газиз Кашапов үзеле иҗаты, аның туган җире һәм язучы исемен йөрткән музей эшчәнлеге белән таныштырырбыз. Әй авылым, бигрәк якын бит син. Бигрәк якын бит син йөрәккә. Мин әле дә кочагыңа ятып йылар идем, әгәр кирәксә. Туган авылы табигатының бихисап бизәкләре, моңы, аһәңе күренекле прозаик шагыйр Газиз Кашаф иҗатында чагыла. Ул гомеренең соңгы көннәренә кадәр Яңаүзе авылына мәдхия җырлаган. Бүген исә авыл халкы аның исемен зурлап яши. Бу музейда аның иҗаты,
тормошы сюретлене, хем онардан колган бик кадерли еткер истеликлер соклана. Без бу музейда иң баштан оның үзе ижат иткен китапларының кул язмаларын куйдык, сакладык. Хем инде оның үзе укыган шәхси китапханасыннан бирелген китапларына куйдык. Оның тормышыннан алынган туганнары, хем үзенең фото альбомыннан бирелгән туни хатыны Фәйма апа истәлеге итеп бирелгән инде фотокарточкалар, булар барса да инде аның тормышын яктырта. Газиз Кашапов балачактан ике хыял белән янып яши. Язучы буларга һәм әтисе кебек хәрби юлдан китәргә. Хыялларын тормышка ашырыр өчен бар кешен куя. Ул бу үзенең хыялларын тормышка ашырды дип уйлыйбыз инде без. Ул баштан балачакта язу эшенә керешә. Хәрби юлдан китү хыялы ул инде үзе хезмәт иткән частьтан хәрби юл белән китә, хезмәт итә. Аннан соң ул бик авыр хәл кичергәннән соң инде ул юлны врачлар, табиблар әйтүе буенча инде ташларга туры килә. Ул юлдан киткәннән соң ул язучылык эшенә ныклап торып тотына. Менә шул язучылык юлында ул безгә инде бөтен илгә танырлык итеп Киек каз юлы дигән китабы гына да нитра. Ул безнең район язучысы, бөтен илгә танылган Хәсән Туфанның язмышын ачыклап бирә торган китап. Иҗат эшчәнлеген шигырь һәм хикәяләр язудан башлаган Газиз Кашапов беренче Сәмум җиле повесте белән үзен өметле прозаик итеп таныта. Ә менә якташы шагыйрь Хәсән Туфанга багышланган Киек каз юлы романының беренче кисәген генә яза алган, икенче кисәге басылмыйча кала. Рәхимсез үлем аның гомеренә кисәк нокта куйган. Аның әле басылмаган бик күп хикәяләре һәм шигырьләре кала. Бүген аларның күбесен музей диварлары саклый. Бу бүлмәдә инде безнең музейда авыл тарихы чагылдырыла. Авыл тарихы, авыл кешеләре, аларның эшләре, хезмәтләре турында мәгълүматлар бирелә инде. Безнең инде Бөек Ватан сугышында катнашучы авылдашларыбыз бик күп. 203 кеше авылдан чыгып киткән булса, шуларның 93-се генә кире әйләнеп кайтты. Менә алар турында да инде мәгълүматлар бик күп тупладык, һәм инде аларның фотоларын булдырып стенд ясадык. Аннан соң менә бу якта инде безнең авыл тарихыннан инде авыл кешеләреннән элек кулланылган әйберләрне китерделәр инде материалларны. Анда инде кул тегермәннәре дә, элек булган инде ни май язу, су саклау савытлары да, ни кувшиннар да инде болар барса да үзебезнең авыл халкыннан җыелган әйберләр. Музей 1992 елның 1 сентябрендә ачыла. Барлыгы биредә 1000-гә якын экспонат бар. Һәр кайсысы кадерләп саклана. Татар ие, әбиләрдән калган бала итәкле күлмәкләр, шигүле намазлыклар үткәнне бүгенгесе белән тоташтыра. 100 еллык тарихы булган борынгы мәчетнең макеты да авылның бай тарихы турында сөйли. 1700-нче елларда әле яңа үзи дигән төшенчә булмаган, архивларда күренми. Әмма дә ләкин безнең янәшә тирәдә чуваш халкы булганга, һәм инде чиркәүләр бу тирәдә бик якында булманга, кытыш чиркәүеннән мәгълүматларына караганда инде 1773 елларда үзи дигән төшенчә килеп чыга. Чөнки язылган метрикаларда ул инде шушы үзи исеме килеп керә. Безнең менә шушында инде тормыш итә башлыйлар татарлар һәм инде чувашлар. Халык тырыш. Мал тотабыз, мал тоту бик атышлы менә шушы безнең җирлектә. Башка авылларда, мәсәлән, Кими дигәндә, әле безнең авылыбызда әйбәт.
Әйе, олар данлықлау олдашларының дәумшылары. Оқсубай районының Яңа Узи ауылының келешегі үмітлі болсын иді. Роза Диатулина, Татарлар, Оқсубай районы, Яңа Узи ауылы. Хәзір юлыбыз татар тарихына бай түбек Эстерханға. Бүгін береде 70 мінген ортық милеттешіміз ғымыр кешірі. 17 татар ауылы бар. Халқыбыз өз ғырыв ғадетлеріне, тіліне, мәдениетіне туғыры. Зур золларны тұтырып, концерт-спектакльлер куялар. Татарстан артистлары да еш бола береде. Оларны милеттешлеріміз ойрым бір дулқынлану білен күтіп ала. Шунды шораларының бірсінде Гүлия Садыйкова болып қайтты. Эстерханда татар мәдени тұрмышы қойнап тұра. Біз мінә қазір шәхәрінің опера хәм балет театрында Қозан филармониясы артистлары хәм Қозан био ансамблі қатнашындағы зур концертта. Оныншы, әйдәгіз халық білен аралашып алайық. Біз тұрабыз Кәмбінейде, Ярак, қаладан 100 километр. И концертларға келәбіз барысына да. Я рада был статарча концертларны. Внучка Мраксана, и Мазгар, без урта олдан, Нариманск районнан. Бирега, не юга бардык, больше не стараемся постоянно чыгырга. Мы сенде карибыз, бетене сыхшиюз бизге, потому что бизде мында нече кайти концерттар, бизден артистлар бик зат юк инде мында. Казан артистларын биз бик зарыгып, бик китеп алабыз. Хем де аларнын килилери бизге бик зур бейрем тесле. Без аларны күреп шатланабыз. Үзебезнең халкыбызның милли киемнәрен, милли рәсемнәрен күреп, йөрәкләре безгә тагыдан нур эстәле. Милләтебез яши, милләтебез алга атлый. Милләттәшләребез безнең аша үзләренең теләк-фикерләрен, сорауларын да җиткереп калырга ашыктылар. Вот бу целый ряд мәчеттән килдек. Без хат яздык сезгә подготовили. Мәчеттә хәзер курсы татарского языка ачылдылар. Без Астраханда брат стиль белен аварлак. И вот без гэ кирек, чтоб сесть и берегис без гэ литературу. Мы на хава вахутун үткергенде, тайнва полонефта да курсетлер, тайнва да. Бүтін шәһәрләрне кая татар тараттыра милләт татарлары бар. Анда бүтін шәһәрләрне әйтәләр. Саратов, Ижев, Ульяновск, анда Казан. Ну, Астрахан нигә дә әйтмәй, даже хәзер Симферополь әйтте Крым татарлары. Астрахан нигә юк? Харҗи тархан үз бирәнгә инде бездә. Бирәнгә-бирәнгә шәһәр татар халыгы бунда. Яңа гасыр каналын киндә багам, миндә татарский канал бидә бик яратып багам, бик миңа ошы, аларның бөтен передачалары да ошы. Вот, а менә хәзерге булачак концерт, алар 1-3 ел элек килгән иделәр. Бик шат булып карадык, бик күңелебезгә шат булдык инде. Вот, хәзер инде тагында килдек ышын багыргә. Бүгенге концерт Қозан био ансамбле һәм Қозан филармониясы артистлары қатнашында узам. Барлығы 50 артист, биюшеләр, жыршылар. Башладык без февраль айында Самара, Тольятти, Чапаевск, Ульяновск, Отрадный, Камышлы, Волгоград, Пенза. Һәм инде менә Астрахан шәһәренә килеп җиттек. Безнең бу Идел буе шәһәрләре буенча үзебезнең милләттәшләребезне бию сәнгатен, җыр сәнгатен тагын да күтәрү өстендә. Шын күңелдән җырладық, халық шығырын тулы, шундай жылы атмосфера. Бүгінгі залда рәхәтләнеп, әлі сұрасалар, бәлкі тағын шығып жырларбыз қайыр. Ғымымен, Эстерханда татарлар милли жыр биюге қытлық кешірмей. Концерт тамашалар үлкі дуслық татар милли мәдәни жәмғиятінің іш планына олдан ұқ кіртілі. Венера Хатуна Ганеева килде концерты белән. Бик шады халыкка. Сентябрьнең актыгында Буинский театр сатиры июмбра килде. Бер көнә алар өч спектакль бирделәр. Филармонияда булды. Октябрь айында берничә концерт үтте бездә. Безнең Астрахан Сандугачы дип әйтергә була. Ул хәрәкәт Казанда эшли. Альбина Кенжалиева бик матур концерт үткәрде Тюз бинасында.
Хем шулук айда біздің Астрахан өлкесінде яшеп, ул ижат ете Ялкан ансамблінда, Мунир концерт берді. Ноябрінің 28-інде Зайна Паркединова, Зафар Билалов келдер. Жүр мұң болғанда көңілебіз бой, рухыбыз да нық болыр. Гүлия Садыйкова, Татарлар, Астрахан. Бүгінгі міне шулар. Татарлар топшыруы иқтибар өзегінде. Хабарлашып ешік. Сау болығыз.